Eyo. ماشينا بلوش ندير حات هركن كتاسيحات هركن كتاسيحات Бытқа аши сәй келмей, урамға шыға сәй келмей, әти ютуб қарарға бермей, әни кәфетке ақша бермей. Нишләргә, мин біләм нәрсәшләргә, әйдә бәйрәм ойыштырыйк, танышларны шақырыйк. Уйыншыкларны ватыйк, шабап сикереп уйныйк, телевизор карамыйк, телефонда утырмыйк. We are having fun, айны аю ашаган, Атгул алды ашказан. Өлкәннәр уйнамый, өлкәннәр еламый, өлкәннәр кымыкта утырмый, өлкәннәр таудан шумый. Өлкәннәр уйнамый, өлкәннәр еламый, өлкәннәр кымыкта утырмый, өлкәннәр таудан шумый. Мин машина һәм син машина, машина булу шундый рәхәт, һәр көн көтә сәяхәт, һәр көн көтә сәяхәт. Мин машина һәм син машина, машина булу шундый рәхәт, һәр көн көтә сәяхәт, һәр көн көтә сәяхәт, һәр көн көтә. Машина һәм син машина, машина булу шундый рәхәт, һәр көн көтә сәяхәт, һәр көн көтә сәяхәт. Мин машина һәм син машина, машина булу шундый рәхәт, һәр көн көтә сәяхәт, һәр көн көтә сәяхәт.